Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi Asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта хуҗалык җитәкчеләре династиясе буыннар алмашыну белән бергә терлекчелектәге технологиядә камилләшә бара. Үз эшендә куша, хезмәтендә бәяли ялда иттерә. Шәле агрода кулланучы акыллы сыер платформасының тагын нинди үзенчәлекләре бар. Яшыча үсентесе орлыкларын кайчан чәчәргә? Җавап табарга һәвәскәр бакчачы Фирдәүс Хәсәнова киңәшләре ярдәм итәр. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Быелгы кышның терлекчелек өчен җиңелләрдән булмаячагы билгеле иде. Яз якынлашкан мәлдә бу үзен тагында ныграк сиздерә. Сөтне сатып алу бәяләре артты дисәләр дә, сыерларның рационына кушыла торган матдәләрнең бәясе дә тотнагын югалтты. Терлек азыгын кысыбрак куллану кайбер районнарда сөт күләмен киметте. Шул ук вакытта продукцияны артыграк җитештерүче хуҗалыклар да бар. Нәрсә бәрабәренә? Анысын киләсе видеоязмада карагач белерсез. 2021 елның август ае. Фермер Зөфәр Ибраһимовның булачак сөтчелек комплексында кызу эш кайный. Ел ахырына бирегә сыерлар кертелергә тиеш. Зөфәрне сәяхәтче дияргә мөмкин. Чит илләргә, күрше төбәкләргә йөреп тәҗрибә туплый. Бар шуннан соң гына үз хуҗалыгында төзелешкә тотына. Тезелгә 300 башлыкка сөтчелек фермасы. Без шуның içinde басып торабыз хәзер. 10 майда без аны кырга тотындык. Төзелеш өчен хөкүмәт грантын ота, 26 миллион сум бирәләр. Калган 16 миллион сумны үзе кредит итеп рәсмиләштерә. Әлбәттә, мондый адымны атларга йөрәктә тәвәккәллек тә кирәк. 2011 елдан мин булдым 36 илдә. Һәрберсендә карап, чыгып, җырып, беренче һәм иң мөһиме, алар эшләргә ярата. Алар иренеп эшләми. Кая бар? Дальнобойщикмы ул, фермага киләсеңме, терлек асраучыны карыйсыңмы? Ул эшен яратып эшли. Аның беренче хикмәте шунда. Бөтен өйрәнүнең. Бер рабочийга да бүген зарплатаны әз түләп, күп эшләтеп булмый. Анысы икенчесе. Шуңа күрә бездә сүз бар, көн буена эшләгән даяркымы, ул 1400 сумнан ким алырга тиеш түгел. Көнгә. Зөфәр хуҗалык җитәкчеләренең 3нче буыны. Бабасы Кәбир дә колхоз рәисе булган. Әтисе Таһир абыйның җитәкчелек тәҗрибәсе шактый. Кичәге төзелеш бүген менә шушындый хәлдә. 400 башлык торакта 283 сыер асрала. Тиздән алар 400-гә тулачак. Бүген үзе сәфәрдә, безне әтисе каршы алды. Хәзер элеккеге ысул белән сыер асрап ерак китеп булмый дип башлады сүзен Таһир Кәбир улы. Элеккеге кебек эшчеләре дә күп түгел. Гади тораклардагы сыерларны бирегә күчергәч, нәтиҗәсе дә озак көттермәгән. Шушы фирма күчкәнче салган булсагыз, значит, бер сыерга 18 литр сөт, без бүген савабыз 24 литр сөт. Шуңа күрә, менә күрәсез, бөтенләй бер камилләшә бара. Аннан соң бит инде дөресен әйткәндә авыл хуҗалыгында кеше бик аз калдык. Безнең хуҗалыкта читтән килүчеләр дә бар. Үзебезнекеләр дә Аллага шөкер, алар да эшләр. Ләкин шул ук вакытта менә шушында күчеп, безгә бу кадровый вопросында хәйтия ярдәм итте. Чөнки бүген көндә бу фирмада эшли барлыгы 11 кеше. Бүген авылда шын энтузиастлар гына кала. Аларны күз карасыдай сакларга кирәк ди Таһир Ибраһимов. Иң беренче тиешле хезмәт хакы, икенчесе торак мәсьәләсе. Икесендә уңай хәл итәләр. Монда инде кул эше дә җиңеләйгән. Саву залына бер юлы 40 сыер кертелә. Аларга 3 савымчы беркетелгән. Даяклар безнең алалар 45 мең сум акча. 45 мең. Бу чыннан да шулай. Безнең менә анда азык итүчеләр бар. Безнең бар терлек куючылар, алалар 35 мең сум акча. 30 көнгә. И базин бар тагын значит операторлар, аларның тоже акчалары нормальный. Менә шушылай итеп, бүген көндә 11 кеше шушы фирманы алып баралар. Авыл хуҗалыгы һава торышына бәйле тармак. Шуңа да хөкүмәт ярдәменнән башка хуҗалык итүе кыенга туры килә. Бигрәк тә 2010-2021 еллар нык сынады авыл хуҗалыгын. Авыл хуҗалыгын карамасаң булмый. Менә без бу ел гына 21 елда дөрестәге шушы кырлар аркасында югалтык 26 миллион сум акча. Мин 1 грамм ипи сата алмадым. Ипи только үзебезгә генә калды. Күрәсез, бу битini biz зур акча безнең хуҗалык өчен. Когда безнең бөтен производство валовый ездәвен 125 булганда, бу бик зур сан. Менә шуңа күрә быел может быть башкача карарлар язга хәтта вакыт бара алла бирсә, без өметләнеп торабыз. Ярдәм булыр дип. Ярый да Ибраһимов фермер хуҗалыгында сөт саву кимү түгел, киресенчә арткан. Районның башка хуҗалыкларында кимегән. Узган елның корылыгы нәтиҗәсе үзен акрынлап сиздерә язга таба. Безнең инде 2021 ел бик кыры булганлык белән 2022-нең вот яз ае бик катавыр бара канистрлекчелек буенча. Әле менә бүген Ленар
Наилыч Гарипов безнең животноводство буенча интерлекчелек заместителе Минсельхозның бик каты критикага эләкте безнең район. Ник дисәгез, кырылык булганлык белән фуражда җитеп бетми, уже теге фуражында кисәргә туры килде. Азыкларын да бит сулык сусыл түгел, кыры булганлык белән уже терлекнең ашаюы пайда имез дип әйтәбез инде, начаррак. Шуңа күрә инде без тырышабыз Ульян өлкәсеннән теге пивной дробин алып кайтып ашатырга инде теге сбалансировать итәргә тырышабыз. Но азыкның барыбер күләме дә әзәйде хәзер. И бәясе дә бик каты кыйммәт. Добавкалар аларга авыл хуҗалыгына бик каты кыйммәт. Сатып алган әйбер бик тиз бетеп китә шул. Яшел үлән күтәрелгәнче ничек тә түзәргә инде. Икенчедән, райондагы фермерларга да өметләр зурдан. Аларны ничек тә хөкүмәт программаларында күбрәк катнаштырасы иде дип компетенция үзәген чакырып укуларда оештырганнар. Кеше сөйләгән инде ул без аңлаткан. Хәзер бит инде без аларны алып та барып киләбез, күрсәтәбез дә. Менә сезнең ярдәмендә, телевидение ярдәмендә, үзебезнең телевидениедә эшләп килә инде. Радиода, Инстаграмда куябыз без аларны. Алар кеше эшләгәч, була икән моны эшләп дип, уже әкрен-әкрен генә кеше инана башлады, ышана башлады. Менә быелгысы җылында безнең 5 гаилә катнашачак шушы программаларда, кайсында агростартапта, берсе катнашмакчы була инде семейный программа буенча. Бүгенге көндә уже Минсельхоздан уже программалар башланып китте. Әкрен-әкрен генә документларны без инде җыя башладык. Аларны тапшырып, шушы вакытта катнаштырып, Алла теләсә җиңдереп чыгалсак, бик яхшы плюс булыр инде безгә. Хәзер авылларда халык җыеннары бара. Анда кемне нәрсә борчыганын уртага салып сөйләшәләр. Халыкның активлыгын арттырганчы булган проблемаларны да хәл итәргә кирәк әле. Бүгенге көндә инде традицион вопрослар ул җул һәм су мәсьәләсе. Безнең көндә 50%-ка якын су проблемасы бар районыбызда. Бүген республикабызда программалар эшләп килә. Шул программалар белән без приоритет юнәлештә ул хәлләрне, проблемаларны чишелеше буенча эшлибез инде. Шул мәсьәләдә юллар буенча 7 авылга безнең бүгенге көндә таш юл юк. Шул киләчәктә дә хәзер проект эшләре буенча шул юллар буенча башкару жолында эшлибез. Киләчәктә дә ул проблеманы чишешен табабыз чакбыз инде. Акрынлап көннәр узыная, кояш та көлебрәк караган сыман. Авыл агае моны бик тиз чамалабала. Җитә ала берсе. Җитә вакыт җитә узып китә. Әзерлектә ничегрәк? Әзерлек бара инде, кирәнгә бара. Алар начар дип әйтеп булмый. Апасмол районның иң ире хуҗалыгы, иң күп җирләр аларда. Шуңа да трактор ремонтына тотынганнар инде. Менә бу МТЗларның барысы да капиталь төзекләндерү узачак. Аларны каядыр җибәрү түгел, шушы үзәк остаханәдә төзәтәләр. Һәр тракторчы үзенең тимер аты янында. Заһир абыйга ярдәм итеп торалар. Булай двигатель җыю шактый бәһале хезмәт инде. Монда бәягә карага юк бит. Монда җир эше. Чәчәргә чыгара, чәчәргә икмәк кирәк бит. Агрофирмада барлыгы 176 трактор бар. Шуның 22-се чит илдә эшләнгән. Бирегә китерелгән 16 тракторны яңадан сүтеп корачаклар. Бу эш шулай планлы итеп алып барыла. Ноябрь айларында дефектовать иттек барлык техниканы. Шулар буенча безнең инде МТК Барс аркылы безнең запас частьләр кайта. Һәрбер техникага дефективка буенча безнең запас частьләр срок буенча инде кайтып баралар. Замана чире Апасмол агрофирмасында читләтеп үтмәгән. Биредә дә авыртучылар шактый дифәнис. Үзләренчә сакланырга да тырышалар инде. Әле ярый, тракторларга тикле тагылма агрегатларны күздән кичереп өлгергәннәр. Тагылма агрегатларны инде тырмаларны, культиваторларны, сеялкаларны без инде ноябрь айларында ремонтлап куйдык. Алар безнең әзер. Шулай ук без инде пассивный комплекс белән кулланабыз. 7 пассивный комплексыбыз бар бүгенге көнгә. 14 агрегат чыгындыр сеялкасы агрегатлар чыгачак инде. Әнә шулай табигатькә карап уена башларга вакыт. Кары күп, язы ничек килер билгесез. Ул бер вакытта да башкасын кабатламый. Димәк, төрле хәлгә әзер булып торуың хәерле. Һәр сыйыр саучының, терлекче бызау караучының қолында телефон. Эшкә килүгә эш урынын фотога төшереп, махсус программага җибәрәләр. Шуннан соң аларга нинди хезмәтне сәгать ничәдә башкарырга дигән буйрык килә. Нәрсә булыр бу дип аптырамагыз җәмәгать. Акыллы сыйыр дигән программа булыр бу. Нәкъ 1 ел элек Питрәш районы шәле хуҗалыгына яңа инвестор килгәч башлана үзгәрешләр. Озак еллар шушында терлекчелектә хезмәт куючылар бу яңалыкны ничек кабул иткән? Акыллы сыйырның тагын нинди хикмәтләре бар? Киләсе видеоязма әнә шул хакта. 25-нче директорым инде. Шушы нидә. 20 елга 25 хуҗа. Шушы вакыт эчендә узган вакыйгаларны хәтереннән үткәрә ферма мөдире. Дөрес, ул бүген терлекчелектәге эшләрне контрольдә тотучы. Рационны да бер сыйырдан 24 литр сөт алу максатыннан төзиләр.
Bu indi сенаж, силуз, бик күп добавкалар, пивная дробина влажная var içinde, фуражлар, примикслар. Шуның белән бөтенесен нитеп, безнең главный зоотехникыбыз бар. Ул инде планаштырып куя да, шуны инде без Дымлылыкында тикшереп торабыз. Ие. Нинг өчен менә шул 22-24 литрга рацион төзүче 30 литр түгел ул. Но безнең бит әле жаңап кайткан сыерлары бар, племенной. Әле алар бузауладылар гына. Инде без пока шул литрга чыгат. Без бит әле моңынчы в общем-да илекке елларны в общем-да сөтебез 12 литр гына инде. Инде без хәзер шушы 22 литрга чыккачтын дисеңез, но без көннән-көн арттырырга тырышабыз уже. 24 литр һавадан алынган сан түгел икән. Яңа килеп эшли башлаган инвестор менә шулай хәл иткән. Политика шундый сөт артыннан куу түгел, акча артыннан куу. Бүгенге көндә менә безнең шушы порода сыерлар белән алганда 24 литр шушы ашату, менә шушындай рацион белән ашатканда плюс чыга инде. Менә без бүгенге әйткәндә бер сыерның рационы көндәлек савым сыерның 203 сум. Шуның бөтен затраты зарплата электроэнергия техникаларын куйсаң, ул 500-550 сумга баса, көнгә безнең бер сыер 900 сумлык сөт бирә. Бу безнең программада шотлый, үзе безнең шотланган инде. Но без монда гына тукталмыйбыз. Без хәзер менә консультантлар алдык бик көчле генә Москвадан. Алар шушы безнең рацион белән, шушы тирлек белән, шушы генетика белән арттыру өстендә тоже эшләр алып барабыз. Терлекчелектә бер еллык эшчәнлекне күп вакыт дип бәяләп булмый, әмма үзгәрешләре юк түгел. Без монда 1 январда 21 елда шушы хуҗалыкка килеп кердек. Шушы инвестор инде дип әйтик. 1 ел сисен. 1 ел, ровно 1 ел. Без килгәндә монда көндәлек сөт савы 4-200 көнгә. Бүген көндә без 13 тонна сөт савабыз көнлеккә. Әйтер хисабына яшылды ул арттыру. Бу без быел 70 миллионга яңа тонналар кайттык. Алар кирип бара менә, быел кирип бетәләр инде бөтенесе. Һәм инде технология ашату. Безнең быел бөтен әзерләнгән кармалар 1-нче класс әзерләнгән. Тикшертеп торабыз. Иң мөһиме терлек азыгын җитәрлек итеп әзерләгәннәр. Сыерларның ашавыннан савынчылар да канәгать. Назилә Әхмәтҗанова узган гасырның 80нче елларыннан бирле шушында хезмәт куя. Аның эш сәгате үзгәрмәгән, әмма шартлар нык үзгәрде ди. Ничек үзгәрмәсен? Телефон ярдәмендә генә эшлиләр бит хәзер. Эшкә киләбез иртә белән 5-тә. Телефон белән эшлибез инде, Аллага шөкер хәзер. Әйбәт, 5-тә киләбез. 6-га хәлек. Сыерлар тистартабыз инде. 6-га хәлек. 6-дан ары савын башлана инде. 9-га хәлек. 9-дан ары инде аппаратлар җуабыз. Гадәттә Шәле авылы халкы Казанга йөреп эшләргә гадәтләнгән. Әмма Назилә апа фермада эш бетмәгәнгә куана. Бүгенге хезмәт хаклары да шәһәрнекеннән калышмый икән. Бер кешегә 60 сыер инде. 25 литр бирәләр инде көнгә, шул бер сыердан 25 литр инде. Шул. Акчабыз чисталыкка карап, чистатабыз сыерларны. Берәр сәгать килгәннән ары. Аллага шөкер, чиста ие. Эшләребез бик авыр түгел, Аллага шөкер. Шул. Бетермиләр, Аллага шөкер. Эшләп торыйк инде. Акчаларын биргәндә ай сайын акчалар бирелеп тора, Аллага шөкер. Директорларыбыз яхшы, сораган әйберләрне бирәләр. Аллага шөкер. Телефон дигәннән хуҗалык акыллы сыер исемле программа керткән. Шул программа телефон аша кычкырып ни эшләргә кирәклеген җиткереп тора. Менә выполнить задание. Менә һәрбер әйберен без монда выполнить 10:45. И уже шуннан нары ул безгә кычкыра. Кычкыра да әйтә, все, заданиегыз бетә дип. И уже шуннан чыгабыз да, и уже сәгать 11:00-дан 16:00-га хәтле отдых дип чыга. Без ул вакытта жал итәргә тиеш. Бүген биредә 660 баш савым сыеры бар. Инвестор 1 елга гына килмәдек, мал санын арттырырга исәпли. Моның өчен тоналарда үстерелә. Әлегә урын җитмәү үзен сиздерә. Димәк, яңа торак төзү уен чынга ашырырга туры киләчәк. Өстәмә сөт суыткыч кирәк, юкса сөт машинасын 2 мәртәбә чакырталар. 1 елга 500 миллион сум инвестиция керткәннәр инде. Анысын гына хәл итәрләр. Бузау караучы Лилия Сейфуллина да Шәленең үзеннән. Чагыштырмача яшь булсалар да шәһәргә кузгалмаганнар. Шәле авылыннан ирем тоже монда эшли. Ул семинатор, мен монда бузау карыйм. Булай семьяга барып буламыз монда эшләгән акча җитә. Алып барып була, лашкы җитә. Вакытында түлиләр бит хәзер әйбәт. Эш хакыбыз әйбәт. Бик күрмәгәннәр безләр. Юк, лашкы, нормально. Вакытында күреп калсаң авырганнарын, эшләре киткәннәрен нормально. Бузауларның баш саны да шактый биредә. Барысына да өлгерергә кирәк. Эш рәвешенә күнектек инде. Авырлыгын күрмим ди Лилия. 200 баш бузау монда. Иртә белән киләбез, беренче бузауларны карап чыгабыз, авырмыйлармы, эшләре китмиме.
Шуннан соң проблемалар булса, врачка шалтыратабыз, врач килә, карый. Аннан соң ширтәбез. Беренче сөт эчә торганнарына сөт ширтә башлыйбыз, аннан соң зуракларга ясалма ширтәбез. Шуннан соң һәр көн сайын салам салабыз, постилкаларын яңартабыз. Постилка биткәннән соң корым салабыз, су салабыз, аны юып. Бәлки акыллы сыер программасы да ярдәмгә киләдер. Биредә эшләүчеләрнең кесәсендә икешәр телефон бит. Берсе үзләренеке, икенчесен агрофирма өләшкән. Умный корова программасы бармы? Умный корова бар. Өйрәтә, кесәдә. Күрсәтергә. Һәрберебездә өләшеп чыктылар менә. Хәзер сәгать ничә? Хәзер сәгать 11:16. Минем яу вакыты. Мин кайтырга тиеш. Иртә белән 5:40 башлана минем. Начать работу киләбездән без шунда селфи чып, үзебезнең фотка ачырып җибәрергә тиешбез. Аннан соң выявить проблемных телят, шуннан выпаять телят смесью башлана инде. Сәгать 8-гә кадәр. Әйләнеп бетмибез, еләшеп биттек инде моңа. Хәзер бит инде бөтенебез шул телефонда, өйдә, эштә дә. Кем белән генә аралашма, бу программадан зорланган кеше булмады. Һәр кайсы үз эшен вакытында дөрес итеп башкара. Хәтта эш коралларында тәртипләп куеп, фотога төшереп җибәрәләр бит. Икенчедән, хезмәт хаклары да күз алдында. Беркемне гаепли алмыйсың. Алар шул эшне эшләгәч, фотога төшереп җибәрәләр, эшләгән эшен, куялар инде галочка дип әйтик эшләгән эшне, аларның көндәлек зарплатасы һәр үзенә күренеп тора. Программа үзе бәя бирә. Берәр эше эшләмәсә, берәр хезмәтне эшләмәсә, ул зарплатаны күрә, шигырә инәрсә өчен зарплата чигрелгән һәр бер кеше көн саен күреп тора үзен. Менә дөресен әйткәндә, былтыр средний зарплата шушы хуҗалыкта 22 мең булса, безнең быел 34 мең. Терлекчелектә 40 мең. Уртача хезмәт хакы айлык. Агрофирма 1 елда 150 миллион сумлык техникасын яңарткан. Шунсыз булмый, 20 ел элеккегә эшкәртелми калган колхоз җирләрен кире әйләнешкә кертәләр. Узган көз 600 гектарын эшкәртеп үзем чәчеп калдырганнар. Хәзер игенчелектә дә акыллы сыер кебек программа кертергә җыеналар. Анысын кырышлары башлангач барып күрербез әле. Авыл хуҗалыгында уңышка ирешәсең килсә, бабайлар усулы белән генә ерак китеп булмый хәзер. Яңа технологияләр, заманча техника, алдынгы алымнардан хәбәрдар булу шарт. Татарстан аграр тармакта эшләүчеләргә өйрәнү мөмкинлеген арттыра. Мәсәлән, Тат Агро Экспо күргәзмәсе. Аның быелгысы 24-25 февральдә Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә үткәреләчәк. 24-25 февральдә Казан Экспо территориясендә 200-дән артык компания җыелыр дип көтелә. Алар үзләре җитештергән продукцияне, хезмәтләрен тәкъдим итәчәкләр. Күргәзмәгә килүчеләр өчен төрле темалар буенча экспозициялар күрсәтеләчәк. Авыл хуҗалыгы техникасы, җиһазлар, үсемчелек, терлекчелек, эшкәртү технологияләре. Основная задача это Бу күргәзмәнең төп бурычы монда катнашучылар өчен икътисади нәтиҗәләр. Күргәзмә белән бер рәттән эшлекле программалар да планлаштырыла. Төрле темаларга бүленгән түгәрәк өстәлләр, мастер-класслар үткәреләчәк. Эшлекле программаның үзәк вакыйгасы булып, Татарстан Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының киңәйтелгән коллегиясе узачак. Как площадка Без сезнең өчен иң уңайлы шартлар тудырырбыз дип ышанабыз. Выставка Бу күргәзмә җиһазлар белән тәэмин итүчеләргә дә, авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре өчен дә файдалы булачак. Үзләренең казанышларын авыл хуҗалыгы фәнни уку йортларында күрсәтерләр дип көтелә. Теләгән кеше яңа җитештерелгән авыл хуҗалыгы продукциясен, Татарстан фермерларының азык-төлеген, тәм-томнарын күреп кенә калмыйча сатып та ала алачак. Күргәзмәгә керү ирекле. Яз кояшы әкренләп сиздерә башлады. Димәк, язга бакча эшләренә дә керешер вакыт җитте дигән сүз. Орлыкларны вакытында утырту, туфракны дөрес итеп ашлау һәм үсентеләрне тиешенчә тәрбияләү үзенчәлекләре белән безнең бакчачы Фирдәүс апа таныштырыр. Февраль айы бакчачылар өчен иң җаваплы чорларның берсе. Помидор, борыч кебек җылы яратучы яшелчәләрне алдан ук чәчеп, үсентеләрен әзерләп кую зарур. Фирдәүс апа үзе туфракны дөрес итеп эшкәртүгә аеруча әһәмият бирә. Ширеме, көл белән катнаштырылган балчык күпкә уңдырышлырак була икән. Борыч үсентеләрен үстерү өчен уңайлы менә шундый кассеталар яки менә мондый стаканнар. Ни өчен? Чөнки борыч ул яратмый күчереп утыртканны авыр китә һәм авырый пикировать иткәннән соң. Мондый стаканнарны алган очракта аның төбен менә тишергә кирәк зур энә белән берничә тишек ясарга, чөнки бу очракта дренаж кирәк. Әзер балчыкны менә шушы стаканнарга
бик тутырмыйбыз. Моннан тыш Фирдәүс апа төрле органик ашламалар да куллана. Аның сүзләренчә фитоспорин араларында аеруча файдалы һәм зарарсызы. Үзенең кичкенә генә сире белән дә уртаклашты бакчачы. Шәшәр алдыннан орлыкларны 1-2 сәгать фитоспорин катнашмасында тотырга. Шуннан соң инде киптереп чәчсәң дә була. Менә бу орлыкларны хәзер алабыз. И менә кассеталарга икешәр урынга икешәр орлык салып чыгабыз. Менә монда һәрберсенә. Һәрбер кассетага. Менә 2 рәткә мин бер төрле сорт чәчәм. Менә шулай итеп әкрен генә таякчык белән 1 сантиметр чамасы шулай тирәнәйтәбез аларны, орлыкларны. Һәм шүт кенә балчык белән аннары өстенә шулай салабыз. Орлыкларны чәчкәннән соң тагын бер шартны үтәү мөһим. Ул да булса туфракның өстенә кар салу. Орлыкларны чыныктыру өчен менә дигән чара. Гомумән, Фирдәүс апа үсеш чорында үсемлекләрне тиешенчә ныгыту яклы. Аның фикеренчә тәрбия кирәгеннән артыкка китсә, үсемлек өчен файдага түгел. Бу очракта чамасын белү кирәк. Артык күп ашламалар куллану югары температурада үсемлекләрнең иммунитетына тискәре йогынты ясарга мөмкин. Бу беренчедән кар дым бирә, аннан соң орлыклар шушы кар суы белән алар баталар ишкәрәк, туфрак белән тагында яхшырак контактка керәләр. Яз буяннан соң менә шушы үсентеләргә карны иретеп сибәбез. Менә кассеталар булды безнең. Хәзер бу кассеталарны без инде алып куя алабыз. Менә аның өчен полиэтилен пленка белән әйбәтләп менә аны шулай төреп. Димәк, монда хәзер нәрсә саклансын өчен, дым саклансын өчен бу. Без аны күзәтә алабыз моннан, пленка үтә күренмәле, тишелгәннәрен һәм куябыз җылы урынга. Фирдәүс апа орлыкларны үзе әзерли. Һәрбер сортның үз үзенчәлеге була. Шуңа күрә берсенә яраган шартлар икенчесенә килешмәскә дә мөмкин. Мисал өчен суперклуша сортлы помидор бик иртә өлгерә. Шуңа аны апрель аенда гына чәчәргә дә була. Өстәвенә ул ачык һавада да бик яхшы үсә һәм уңыш бирә. Зур помидор өчен аны барбер салатка кулланса, орлыгы бит инде ашарга кирәк түгел. Мин аны читкә бер савытка, кичкенә генә савытка специаль менә теге балаларның савытлары бар ичинде, неләр теге смеслар ашый торган. Менә шунда салам, согы белән бергә салам. И шүт кенә су салам тагын. И 1-2 көн тутам әшитеп. Нидә? Тәрәзә төбендә өйдә тора инде мин. Аннан соң ул теге өстә кайвакны гөмбәли инде, но ул зыянлы түгел гөмбәсе, ул теге орлыкныкы түгел бит ул. Просто плесень теге продукты булганга күрә генә. Аннары ансын сүзәм, аннары орлыкларны иләктән әйбәтләп юам, алар менә шундый менә нәрсә? Аннары киптерәм, менә шулай менә кагазларга язып куям. Гомумән, орлыкларны чәчкәндә аларның үсү периодларын гына түгел, айның фазаларын да исәпкә алу бик мөһим. Үсә торган ай вакытында җир өсте үсемлекләрен, борыч, помидор, кәбестә, кыяр кебекләрне чәчү кулай булса, җир асты уңышы бирүче тамыр-азыклар, кишер, чөгенде, редиска, шалканны ай кимегән вакытта утырту күпкә яхшырак. Менә шушы яшелчәләрне, җиләк-җимешләрне үстерер өчен кулайрак була инде менә шушы йылдызлыклар. Димәк, үгез бозау, кысла, үлчәү, чаян һәм балык. Менә шушы чорда үтерткән үсемлекләр, алар димәк була җир өсте үсә торган яшелчә, җиләк, җимешләр һәм җимеш агачлары да. Инде яңа ай белән тулы ай чорлары үсемлекләрнең тынлык периоды булып санала. Бу вакытларда алар үсүдән туктап тора икән, әмма үзләренә биргән тәрбиягә бик яхшы җавап бирәләр. Шуңа да бу көннәрдә үсентеләргә су сибәргә, ашламалар кертергә киңәш ителә. Безнең үсемлекләр шытып чыккач, аннан соң карыйбыз аларның торышына дидек. Әгәр дә аларның яшел төсе сыйгыра икән, димәк, анда безгә инде кирәк азотлашлама кирәк була кертергә. Димәк, бу очракта без мочевины кулланырга мөмкин, яки аммиачный селитра. Ныгытыр өчен инде аларны. Аннан соң комплексный дип безнең монда азот, фосфор да калий да була. Әйткәнемчә, менә шул ук көл суы була кулланырга, шул ук менә гуми дидек инде, аны тоже үсү периодында берничә мәртәбә кулланырга мөмкин. Һәм ул бүтән туклыклы матдәләр анда бар.
Чечкеннен соң рассадаларны жылы урынга куярга кирәк булса, орлыклар шытып чыккач, аларга якты, салкынча мөхит таләп ителә. Ә инде апрель урталарында ук үсемлекләрне теплицага чыгарырга, ә май аенда көннәр җылыткач, турыдан-туры туфракка күчереп утыртырга да мөмкин. Билгеле инде кырау төшәсе көннәрдә каплап торырга гына онытмагыз. Туган жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Ә без 4 март кичендә очрашырбыз. Сездән теләк тәкъдимнәр көтеп калабыз. WhatsApp номерын экранда күрәсез. Үзегезне саклагыз, исәнлектә күрешергә язсын.